Яңа уку йылы алдынан район укытучыларының август кәңәшмәһе үтте. Йылдагыса ул уку йылына бурыстар куя, уның былтыргыһына йомгак яһай һәм хаталар өстендә эшләй. Әйтергә кирәк, укытучыларның быелгы республика кәңәшмәһе төп игътибарны тәрбия мәсьәләләренә бүлде. Чөнки белем бирүдә тәрбия системасын камиллаштыруда мөһим роль уйнай. Шул уңайдан Баймак радио студия кунагы райондың мәгариф бүлеге итәкчесе Илдус Әдиф улы Зәйнуллин булгайны. Хәзер һезнең игътибарыгызга студиялага әңгәмәнең телевизион вариантын тәкъдим итәбез. Уку йылы тамамлангандан һуң әлбәттә без тулыгынча бердәм дәүләт имтиханнарына, шулай ук 9 классларның сыгарылыш имтиханнарына без тулы анализ эшләнек. Һәм быелгы елда безнең 11 класста 252 укучы тамамланы. Бердәм дәүләт имтихандарын тәртибен бозу очраклары теркәлмәде. Был яхшы күренеш дип әйтергә мөмкин. Сагыштырганда былтыргы ел менән һөҗүмтәләре менән быелгы елда безнең кайсы бер предметлардан уңыштар югары, ләкин тагыла шуны үкенечле дип әйтергә кирәк инде. Без республика кимәленнән шулай ук башка еллар менән караганда ла, башка еллар менән сагыштырганда быелгы елда әзрәк түбәнрәк. Ләкин шуныһы кыланыслы 16 ел менән сагыштырганда безнең һөҗүмтәләребез яхшырак быелгы елда. Һәм менә шул 252 укучының 4-һе үкенескә каршы имтихандарын тапшыра алманнар, улар калалар инде. Көзгө сроктарга тапшырырга тиеш булалар. Башкалар барыгы уңышлы тапшырдылар һәм югары уку йортларына, махсус уку йортларына ингәннәр. Әлеге вакытта безнең мәгълүматлар буенча 30%-ка якыны, 60%-ка якыны улар югары уку йортларына документларын тапшырып һәм студент булып киткәннәр. Башкалары инде махсус уку йортларында үдәр хайлагандар һәм улар да укырга инеп китерләр дип ышанабыз. Өфө каласының авиация, техник университетларына, Башкорт дәүләт университетына, аграр университетларга имтихан документларын тапшыручылар байтак кына. Шуңа күрә лә без сынапта хәзерге вакытта менә юнәлештең үзгәрүен күрәбез инде. Хәзер техник һөнәрләрне ныклап кайлайлар. Һәм шуны әйтергә кирәк, хәзер бездә эшче профессияларга күбрәк өстенлек бирәләр. Һәм менә хәтта 11 һәм 9 класста тамамлаган укучылар да эшче һөнәрләрдә күбрәк кайлайлар һәм шуның буенча баралар. Һәм бер юл әйтеп китәргә кирәк, безнең 31 укучыбыз айрым аттестатка һәм медалга тамамлагандар инде. Уларның да уку йортларына инүләре яхшы күрһәткечләрдә билгеләп тора инде, шуңа күрә улар да студентлар булып киттеләр. Бына без һәр вакыт үзебезнең һорау талап куябыз инде, мөмкин тиклем безнең районга кайтып эшләүләрен. Һәм менә беләктән караганда инде безнең быелгы елда менә яшь белгечләр дип әйтергә кирәк. Укытучылар менә безгә күп кенә кирәк ине бит инде. Күптәре әлбәттә монда Баймак районына кайтуды өстенлек итмәйләр. Өфө каласына һәм башка урында дуррак калаларда калуды хуплайдар инде, хуп күрәләр. Бу мөгаен дә эш хакына бәйле түгелдер бит инде. Уларның бәлки дур калала яшәргә теләге. Бында эш хакына менән әлбәттә теге сагыштыру бәлки урынлырак булыр, чөнки бөтә урында ла ул укытучы икән, уның барыбер сагыштырмаса бер төрле була. Ләкин күптәр хәзер Өфөне үз итәләр бит инде, шуңа күрә менә монда калалар. Әлбәттә эш хакы менән монда ниндидер аерма сагыштырулар бәлки урынһыздар. Балаларның яйге ялы тора. Ул да менә әйтеп китүебезчә уңышлыгына үтеп бара. Быел нисә баланы ял иттерү мөмкинлеге булды. Яйге лагерьлар касан үз эшен тамамлайсак? Безнең сынапта уку йылы тамамлану менән кызу эш вакыты башлана. Ул да булса безнең балаларның яйге ялын оештыру, яйге ялга елдан-ел көчлерәк игътибар бирелә. Һәм менә шул без күз уңында тотып, һәм мәгариф бүлеге ул балаларның ялын оештыру өчен иң төп җаваплы органнарның береһе булганга күрә, без бу эште алдан башлайбыз. Әйтергә кирәк, эш башлана ул ел башыннан ук. Хәтта менә путевкаларның бүленеше ул октябрь айыннан ук башлана. Шуңа күрә менә кала янындагы лагерьларга путевкалар нимәшләп җитмәде дигән һораудар өчен мин алдан әйтеп куям. Менә киләсе ел ял итәр өчен быелгы елның октябрьнан ук без гаризалар кабул итә башлайбыз һәм ул путевкалар бүленә. Яйге ялга килгәндә шуны әйтергә кирәк, безнең лагерьларның юнәлеше төрле. Ул да булса мәктәп янындагы лагерьлар
эшләне. Безнең быелгы елда 21 мәктәп янында лагерь эшләне. Унда 1970 бала ял итте. Һәм менә кала янындагы лагерьларда инде без 255 баланы ял иттерәбез. Гомумән алганда безнең 3000-гә якын бала быелгы елда тулысынча ял итү мөмкинлеген күрде. Һуңгы елдарда башкорт телен укыту мәсьәләһенә карата ниндәйдер аңлашылмаган дәгъвалар, бик күп һораулар куертыла. Әлбиттә, туган телебезнең позицияһен яклап калуда ата-әсәләрнең дә роле зур булачак. Баймак районы мәктәпләрендә лә туган тел укытуда ниндәй үзгәрешләр көтелә? Ошо позиция турында һез ни әйтерһегез? Мөгаен Баймак районында ундай проблема булмаясак дип ышанайык. Уку юлы башлана бит инде. Былтыргы уку юлы тамамланган вакытта безнең Баймак районында шулай ук мына шул туган телдәрне укыту буенча доргына документтарды һораган талап килде инде. Әлбиттә без монда бүте үзебезнең башкорт телен һәм туган телдәрне укыту буенча бу куелган ниндәй нисек алып барыла бүтәһендә без документаль рәвештә исбатланык һәм безнең Баймак районында укытуга карата бернинди дә искәрмәләр булманы. Һәм без әйтергә кирәк инде, Баймак районында менә башкорт телен һәм туган телдәрне укыту монда дөрес юнәлештә алына дип. Һәм әлбиттә монда безнең республикага булган ундай һораудар буенча безнең мәгариф министры Шафикова Гульназ Радмил кызы һәм шулай ук Башкортстан Республикасының башлыгы Рөстәм Зәки улы Хамитовтың да бит инде үзенең юнәлештә позициялары булды. Һәм менә шуларга кушылып без шуны әйтергә теләйбез инде, безнең Баймак районында да киләсе елда менә башкорт телен укыту буенча ошо юнәлештә без дәвам итәсәкбез. Ягъни безнең Баймак районында башкорт телен укыту ул үч юнәлештә алып барыла. Башкорт балалары үзләре башкорт телен укыйлар. Шулай ук туган тел буларак укыгандар бар һәм шулай ук дәүләт теле буларак укыгандар бар. Ягъни безнең үч юнәлештә бара. Бага тиклем бездә ул юнәлештәр буенча ниндәйдер һораудар булманы. Һәрбер бала ошо юнәлеш буенча ата-әсәләрнең гаризаларына һәм баланың теләге буенча укыналар. Һәм быелгы елда ла без ул эштә шулай дәвам итәсәкбез. Укыту планнарына килгән вакытта менә без август айында укыту пландарын кабул итәбез һәм шул вакытта инде без менә бу тагыла исәпкә аласакбыз. Ягъни кемдеңдер балаларның теләгеннән тыш, ата-әсәләрнең теләгеннән тыш укыту булмайсак, моны без ата-әсәләр йыелыштары вакытында уларның гаризаларына ярашлы рәвештә оештырасакбыз. Инде башкорт теле укытучыларына килгәндә, монда безнең планнарда әлбиттә шундый зур үзгәрешләр булмагыз. Башкорт теле укытучылары ла үзләренең укыткан сәгатьләре менән тәэмин ителәсәк, улар артабанда укытасактар ниндәйдер кыскартулар булмаячак. Һәм сынапта монда без Башкортстанда яшәп, үзебезнең беренче туган телебезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне төпле өйрәнергә тиешбез. Чөнки әйтелгән сүзләр бар бит инде. Хәтта без башкорт телен генә түгел, урыс телен дә яхшы белергә тиешбез, французча да белү яхшы дип әйтелгән сүзләргә бүгенге көндә без инанабыз. Әгәр дә инде без ниндәйдер ситил тарихтарын ятлап та, үзебезнең туган тарихыбызны, телебезне, мәдәниятебезне белмәһәк, без үзебезне тулы кимәлдәге кеше дип әйтә алмайбыз. Һәм менә башка милләттәр дә безнең сынапта башкорт теленең үзенчәлекләрен, уның матурлыгын баһалайлар икән, башкорт телен, башкорттың тарихы бай икәнен кабул итәләр икән, мәдәнияте уның шундай бай икәнен һәркем белә икән, уны өйрәнергә тырыша икән. Нимәшә без үзебездә тап ошо Баймак ерлегендә без уны өйрәнмәскә тиешбез. Менә быелгы елда ла тагыла укыту планнарына тагыла бер яңалык буласак инде, ул безнең Россиядә федераль стандартларга ярашлы рәвештә икенче сит телде өйрәнү. Һәм менә бу юнәлеш буенча әлбиттә ул тагыла өстәлмә дәресләр буласак, факультатив дәресләр рәвешендә буласак инде. Менә ул икенче сит телде өйрәнү. Безнең әлеге вакытта ул тәҗрибә бар. Без каланың икенче мәктәбендә француз теле өйрәнелә.
өйрәнелә, һәм менә был башка мәктәптәрдә артабан дәвам ителәсәк инде. Ләкин безнең һорау туа инде, әлеге без инглиз телен укыту өчен әлеге вакытта белгечләр бар һәм бәлки уларга сифаты тагыла яхшырак булуын теләргә калса инде, икенче телде өйрәнер өчен без белгечләр табу әлбәттә безгә әле авыррак буласак инде. Яйге каникул соры башлану менән безнең мәктәптәрдә шунда кадау эш соры башлана, без яңа уку елына мәктәптәрдә әзерләйбез бит инде. Һәм менә әйтергә кирәк, без менә икенче ел рәттән дип әйтергә мөмкин, без төрле программаларда әүдем катнашырга тырышабыз. Һәм менә был дәүләт генә ремонт өчен бирелгән сыгымдарга гына түгел, тагыла өстәлмә төрле программалар аша катнашырга тырышабыз. Шулай да әйтеп китергә кирәк, безнең муниципаль район бюджетының ярдәме менән, хакимияттың ярдәме менән безгә ел һайын бүленеп тора, һәм менә быелга 5 миллион 900 бүленде безнең райондан республика бюджетының капиталь ремонтка. Унда без беренче укул мәктәбенең һәм Ургада балалар баксасының, Ишберде мәктәбенең кыектарын ремонтлауды күзәтүдә тотабыз. Шулай ук Юмаш һәм Ишмөхәммәд мәктәбенә еллык кадамдар алып бирергә планлаштырганбыз. Һәм шулай һәрбер мәктәптә, һәрбер уку йортында инде без видео күзәтү курылмалары куеп сыгабыз. Менә бу талаптарды быелгы елда эшләргә тиешбез. Шулай ук без төрле программаларда катнашабыз. Беренче менә бер ничә ел рәттән реаль эштәр программаһын менә буенча без әүдем катнашабыз. Быелгы елда без Татлыбай мәктәбенең тәдрәләрен алмаштырдык. Һәм шулай ук Ярмөхәммәд мәктәбенең кыегын алмаштыруды ла әлеге вакытта эшләп куйдык. Бу юнәлеш буенча эшләр тамамланды. Һәм менә икенче ел рәттән инде без шул Бердәм Рәсәй партиясының спортзалдарды ремонтлау һәм унда капиталь ремонт эшләрен башкару буенча программасында катнашабыз. Былтыргы елда без Нигъмәт һәм Билал мәктәбенең спортзалдарын ремонтлахак, быелгы елда Таулыкай һәм беренче Төркмән мәктәбенең спортзалдарын ремонтланык. Таулыкайда эшләр тамамланды, инде Төркмән мәктәбендә инде киләһе елда бу эшләр тамамланасак. Шулай ук без быелгы елда бик әүдем катнаштык. Урындагы инициативаларды хуплау буенча программалар безнең бөтә район буенча 8 учреждение бында катнашты. 8 учреждениенең 6-һында тәдрәләрдә алмаштыру, ул Бикеш, Ишбердә, Ишмырда, Идрис һәм Тубинск мәктәпләрендә тәдрәләрдә алмаштыру булһа инде, Акмарун һәм Темес мәктәбендә идәннәрдә алмаштыру, стеналарда эшләү, канализацияны һәм шуның күп эшләрдә ремонтлау буенча бу программалар без катнаштык. Бында бер юл әйтеп китергә кирәк, бу программаның төп үтенчәлеге шунда, урындагы халык монда әүдем катнашырга тиеш, инициатива белдергә тиеш. Һәм менә бу авылларда урындагы халык инициатива белдерде, улар үзләре тиешле өлеште аксалата йыйып бердиләр. Шулай ук монда багучылар да бик әүдем катнашты. Улар да үзләренә берилгән өлеште тапшырдылар. Һәм менә нидән республика бюджетыннан ук шулай акча биреләсәк. Без дә үзебезнең бу август кәңәшмәһен шул ук темага аласак, ул белем сифатын күтәрү һәм тәрбия эшен камиллаштыру темаһына буласак. Белем сифатын күтәрү безнең төп юнәлешләрнең бере булырга тиеш. Белем һәм тәрбия бирү улар һәр вакыт параллель барырга тиеш. Шуңа күрә без икеһен дә параллель аласак, инде бу темаларның